Петрау бәйрәме яки Петр һәм Павел көне керәшен татарлары һәм христиан диненә караган бөтен милләтләрнең бәйрәме. Петрау табигатьне улылау, аңа табыну, биргәннәренә шөкранә итү, матурлыкка, табигатьнең иркенлегенә мәдхия җырлау. Шулай ук халыкның алда торган улы һәм җаваплы эшләре игеннәрне урып җыю алдыннан ял итеп алу бәйрәме дә. Әлеге бәйрәмдә безнең коллегаларыбыз Фәннур Хасанов һәм Александр Решоткин да кунак булып кайтты. 12 июль христианнарда Петр һәм Павел апостолларны искә ала торган көн. Аның асылы бик борынгы заманнарга барып тоташа. Элек ул халыкта шәшәк бәйрәме дип йөртелгән. Бу бәйрәм Татарстан районнарыннан, Россия төбәкләреннән бик күпләрне Мамадыш районы Җири авылы Тырлау аланына җыйнады. Петрау керәшен халкының мәдәни мирасын саклаучы берничә буынны тәрбияләде. Тырлау аланы меңләгән кунакларны туңлаштырды, яшь парларны кавыштырды. Ата-бабаларыбызның традицияларын саклап, туган җиребезгә, халкыбызга хезмәт итәргә өйрәтте. Петрау православие динен тотучыларның иң истәлекле көннәренең берсе. Петрау җыр, моң, табигать, чәчәк һәм дуслык бәйрәме. Керәшеннәрдәге бәйрәмнәр циклы бик борынгыдан ук төзелгән һәм ул дин белән генә түгел, мәҗүсилектән килгән ышанулар табигать белән бик нык бәйле. Монда табигать анадагы бер үзгәреш тә игътибарсыз калмый. Петрау, Тырыйсын, Элҗен, Пыкрау көннәре җыен белән берләштереп үткәрелә башлый. Зур мәйданда оештырылган тамаша шуның ачык мисалы булды. Бу искиткеч табигый һәм рухи байлык милләтнең. Моны әлбәттә сакларга, моны үстерергә кирәк, моны һичшиксез киләчәк буыннарга тапшырырга кирәк. Бу безнең зур байлыгыбыз. Петрау җитте, җәй бетте ди халык. Петрау ул җәйнең нәкъ кыл уртасы. Бу көнне тереклек һәм үсемлекләр дөньясында үзгәреш чоры башлана. Нәкъ көн уртасында кышлар сайраудан туктый. Бу көнне җыеп киптерелгән кыр чәчәкләре барлык авырулардан да файдалы диләр. Шуңа күрә иртәнге якта басу кырлардан, урманнардан җыеп кайтарылган кыр чәчәкләре белән өй эшен, капка һәм кыймаларны бизәгәннәр. Бу гадәт бүген дә сакланган. Бер-берсенә кунакка йөришкәннәр. Шул вакытта яшьләр бер-берсенә сүз куешканнар, туйлар ясарга вәгъдәләр биришкәннәр. Знакомлю наших гостей с древними обычаями, ритуалами. Мин бүгенге бәйрәмдә димче ролендә. Иң беренче чиратта яшьләрне таныштырам, аннан аларны тарихка алып кирип китәм. Йолаларны, гырыф-гадәтләр турында сөйлим, элекке вакытта өйләнешү ничек алып барылганны аңлатам. Яшьләр моны белергә тиеш. Шул вакытта гына без тарихыбызны саклый алабыз. 24 ел оештырылган Петрау бәйрәмендә мин бик күпләрне таныштырдым. Дөрестән дә араларында гаилә кырып яшәүчеләре дә бар. Керәшен бәйрәмнәрен үткәрәбез. Без үзебез керәшен булган өчен горурланабыз. Бүгенге көндә күп авылларда Петрау бәйрәмнәре кабат яңартылды. Мамадыш районы Җири авылы Тырлау аланындагы Петрау исә республикабызда керәшен мәдәнияты фестивале дәрәҗәсендә уздырыла. Монда ел саен меңләгән кеше җыела. Татарстан күләмендә уздырылган керәшен җыенына Татарстанның барлык авыл калаларыннан, Башкортстан, Чиләбе, Оренбург, Удмуртия, Самарадан һәм Россиянең бик күп регионнарыннан кунаклар җыела, фольклор ансамбльләре чыгышлар ясый. Бәйрәмнең бер матур күрке ул керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле чыгышы булса, Петрауның аерылгысыз өлеше Петрау шибәре конкурсы. Элек заманнарда да керәшен егетләре кызларны Петрауда күзләгән, Пыкрауда туй иткән. Күп авылларда Петрау бәйрәмнәренең торгызылуы, борынгы йолаларыбызның яңаруы бик мөһим. Шул ук вакытта кирәкле күренеш. Әлеге бәйге Петрау шибәре билләр, буйлар үлчи торган бәйге түгел, ул этник конкурс дип аңлатып узды әлеге конкурсның жюри рәисе. Кызларның керәшеннәрнең традицияләрен, йолаларын, мәдәниятын белүе, үзенең дә нинди дә булса сәләтен күрсәтүе ярышның төп асылы. Ничә еллар менә шушы керәшен шибәре конкурсы, ул инде менә шушы Петрау җыенының иң күркәм конкурсы булып тора. Чөнки бу конкурска бик күп теләүчеләр теләк белдерәләр.
Татарстанның гына түгел, башка төбәкләрдән дә килеп конкурста катнашалар. Без инде менә шушылай итеп, аларның булганлыгын, керәшеннәрнең җоласын белгән, аның гореф-гадәтләрен белгән, матурларны, шибәрләрне, керәшеннәрнең асыл бизәге булган кызларыбызны билгелибез һәм аларны сайлап алабыз. Яшьләр төнне болында, кырда, урман аланнарда күңел ачып үткәргәннәр, төрле уеннар уйнаганнар. Бу кояш каравыллау дип аталган. Шуңа да бүгенге көн Питрау бәйрәме дә кички якта башланып, таң атканчыга кадәр дәвам итә. Җыр-биюләр белән бергә төрле уен, ярыш, бәйгеләр үткәрелә. Мәйданда спорт уеннары, арм спорт, гер күтәрү, көрәш, утын яру һәм кисү, себерке бәйләү, Питрау тақиясы үрү, Питрау букеты төзү, таяк тартышу, капчык киеп йөгерү, су ташу, судан кул белән балык тоту һәм башка уеннар оештырыла. Питрау учагы да бәйрәмнең бер бизәге булып тора. Аны Питрау шибәре кабыза. И керәшен, карындашым минем, халкымның бер асыл бизәге. Безнең моңны бер тыңлаганнарның гомерлеккә өзелә үзәге. Үзәннәрдә билдән шәшкә үлән, җир дымлыга шулай үсәме, әүвәлгедән мактап сөйләнелгән, җырга кергән Питрау бәйрәме. Фәннур Хәсәнов, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.